Selam şayanlar. Qırgıy hayvanlar dünyası bilen tanışuubuzny davam etik. Bugün sizimiz mügüz birin turunda. Әлеге hayvan filden qala, quru jerde yaşauşu eng zor jan iyesi. Onu ne için mügüz birin dep ataylar, bilesizmi? Yok. Iş şunda. Әлеге hayvanın burununda gayet zor üçlü mügüz urnaşkan. Onun ataması şundan barlıkka kelgen. Mügüz burunlar bir mügüzlü hem iki mügüzlü bolar. Alarның mügüzü keratin dep atalgan maddeden yasalgan. Bizning tırnaklar da naq şul maddeden tura. Afrika hem Künyak-Künçıгыш Aziyada yaşauşu әлеге hayvanның bugün ne bari 5 türü gina saklanıp kalgan. Bular ak, qara, Hind, Yava hem Sumatra mügüz burunları. Alar arasında en zoru ak mügüz burun. Әлеге jan iyesinin ağırlığı 2-3 tonnaga, uzunluğu 5 metrga jete. Gövdesi zor bolsa da ak mügüz burun korkыныч түгел. Ул тыныч hayvan. Әміне ең тез ярсушан усал хылыклы mügüz burun ул qarасы. Аларны күрсәгез, ерактарак йөрергә тырышыгыз. Чөнки бу төр mügüz burun янына кемнеңдер килүен сизсә, шундук һөҗүмгә ташлана. Hind mügüz burunu bir mügüzlü bulуы белән аерыла. Исеменнән үк аңлашылганча, алар Һиндстанда гомер итә. Суматра mügüz burunының гәүдәсе йон катламы белән капланган. Ул шул ягы белән үзенчәлекле. Дуслар, сезнең mügüz burun тавышын ишеткәнегез бармы? Юкмы? Әйдәгез алайса бергәләп тыңлыйк. Тавышы шактый куркыныч булса да, mügüz burun йырткыч түгел. Зур гәүдәле әлеге җан иясе фил кебек үк үлән, яфрак һәм агачлардан коелган җимешләрне яратып ашый. Галимнәр раславынча, әлеге алыплар көненә 70 килограмм чамасы үлән һәм яфраклар кыркый. Аларның тагын бер яраткан шөгыле бар. Ул да булса сазлык һәм сулыкларда аунау. Бу аларга саванна эсесеннән котылырга ярдәм итә. Mügüz burunларның тиресе калын һәм бик нык. Аның аркасына кошлар еш куна. Mügüz burun аларны куркытмый. Чөнки кошлар аның тиресен талпан кебек төрле бөҗәкләрдән чистарта. Әлеге хайванның күзе начар күрә, әмма кулаклары шәп ишетә. Өстәвенә алар исне дә яхшы сизә. Тәмле үлән үскән елга, күл буйларын mügüz burun ис буенча эзләп таба. Алар азыкны гадәттә таң беленгәч һәм кичке иңгер-миңгердә эзли. Тамагы туйгач, mügüz burun көндез һәм төнлә татлы йокыга тала. Ул бик каты йоклый. Шуңа күрә аны йырткычлар да урап уза. Уяна калса, аның яныннан читтә булуың хәерле. Чөнки mügüz burun йокысыннан уятканны яратмый. Андый вакытта ул бик каты ярсый. Башка хайваннардан айырмалы буларак, mügüz burun ялгыз яши. Бары тик ак mügüz burunнары гына көтүлекләргә берләшә. Әлеге хайваннар уртача 30-40 ел тирәсе көн итә. Зоопаркларда яшәүчеләре 50 ел чамасы гомер итә. Иң озак яшәүче төрләре булып Hind һәм Ява mügüz burunнары санала. Mügüz burun бик сак хайван. Куркыныч янавын сизсә, ул беренче булып һөҗүмгә ташлана. Ярсыган mügüz burun тизлеген сәгатенә 45 километрга җиткерә ала. Mügüz burun имезүче хайван. Алар тере бала тудыра һәм аны 1 елга якын сөт имезеп үстерә. Кызганыч, mügüz burunларны элек бик күп аулаганнар. Шуңа күрә аларның 5 төре дә кызыл китапка кертелгән. Ә менә Ява mügüz burunларының саны ни бары 50-гә генә калган. Бу төр mügüz burunлар Ява утравында махсус тыюлыкта көн итә. Шуңа күрә әлеге җан иясе бүген аеруча саклауга мохтаҗ. Кыры җирнең алыплары булган mügüz burun турында бүген күп нәрсә белгәнсездер. Әйдәгез аларны тагын бер тапкыр сораулар ярдәмендә кабатлыйк. Mügüz burun йырткыч хайванмы? Yok. Юк, әлбәттә. Кыяфәте куркыныч булса да, mügüz burun башка хайваннар ите белән тукланмый. Бәлки ул бөҗәк ашыйдыр? Yok. Юк, җавабыгыз дөрес. Алайса mügüz burun үлән ашаучы хайванмы? Әйе. Әфәрин, нәкъ шулай. Mügüz burunнар үлән белән туена. Чираттагы сорауга күчик. Mügüz burun ярсыганда тизлеген сәгатенә 100 километрга җиткерәме? Yok. Юк, mügüz burun андый тизлек белән йөгерә алмый.
Бәлки аның тизлеге сәгатенә 60 километрга җитәдер. Юк. Бик нык ярсыса да, мөгез борын андый тизлеккә ия түгел. Ә бәлки ул тизлеген сәгатенә 45 километрга җиткерәдер. Әйе. Менә бу җавап дөрес. Мөгез борынның иң югары тизлеге сәгатенә 45 километрга тигез. Мөгез борынның иң куркынычлы агымы? Юк. Юк, дусларым. Җавабыгыз дөрес. Ак мөгез борын иң зурысы, әмма иң куркынычлы түгел. Бәлки иң куркыныч мөгез борын явыныкыдыр? Юк. Юк. Бу төр мөгез борыннар кыргый табигатьтә бөтенләй очрамый. Алар Ява утравында тыюлыкта гомер итә. Алайса, иң куркыныч мөгез борын ул карасымы? Әйе. Нәкъ шулай. Әлеге төр мөгез борын тиз ярсуы белән аерыла. Афәрин, булдырдыгыз. Сезнең белән сау булашыр минутлар да җитте. Дуслар, хайваннар дөньясы кызыклы һәм мавыктыргыч. Киләсе очрашуда алар белән танышуны дәвам итәрбез. Ә бүгенгә сау булыгыз.